Актаныш төбәгенең тарихы гомумән бик кызыклы һәм бик тирән. Әлбәттә, инде беренче килгән һәм урнашкан халыклар алар әле таш гасырда, әле тимер гасырда фин-угр кабиләләре була. Аларның күп кенә торак урыннары биредә табылган. Һәм инде соңрак чорларда да монда инде берничә дулкын булып халык килә. Шуларның бер дулкыны ул инде 9-10 гасырларда ул болгарлар. Соңрак инде монда әлбәттә Алтын Урда чоры, Казан ханлыгы чоры белән бәйле күчеш дулкыннары да бар. Чөнки бу төбәк ул һаман да безнең татар дәүләтләренең перифериясында, шик буенда булган урыннар һәм инде үзәктә ниндидер проблемалар, сугышлар барлыкка килгәндә яисә кысулар барлыкка килгәндә халык инде әлбәттә иркенрәк урын эзләп, иркенрәк тыныч яшәү эзләп, алар менә шул Ирактагы шик буйларына күчкәннәр. Һәм инде 1552 елда Казан ханлыгы җимерелгәннән соң яңа бер дулкын барлыкка килә. Казан ханлыгының үзәк территорияларыннан бик күпләп, хәтта авыллар белән күчеп китүчеләр бар менә бу Актаныш якларына. Һәм инде соңгы чорларда 16-17 гасырларда монда христианлаштыру сәясәте ныгайгач, ул вакытта Актаныш җирләре алар Минзәлә воеводасы кул астында булган һәм инде күрәсең Казан воеводасы кул астында ук каты изүләр булмаганнан да һәм җирдә иркенрәк булган. Шуңа күрә инде менә бу чукынудан качып шулай ук бик күп кенә татар гаиләләре, татар авыллары Актаныш якларына киткәннәр. Актаныш төбәгенең тарихының бер үзенчәлеге ул әйткәнемчә инде шундый периферияда булган төбәк һәм ул күп вакыт төрле административ үзәкләргә буйсынган. Кайчандыр Казанга, аннары Минзәләгә, аннары Оренбургка, аннары Уфага һәм инде менә бу бөтен үзгәрешләр алар әлбәттә инде теге административ бүлештә генә түгел, тарихның үзендә дә тирән эз калдырган. Мәсәлән, бер шундый буталчык һәм проблемалы мәсьәлә ул җирле халыкның этник һәм социаль катламлары. Мәсәлән, чыганаклар без беләбез, менә шул ук 17-18 гасырларда бу төбәктә кантон системасы кертелә, чөнки ул вакытта җирле халыкны беренчедән баш күтәрүләрдән аларны булдырмаска тырышканнар, икенчедән менә аларны хәрби хезмәткә тартып, аларны инде Россия дәүләтленең шикләрен сакларга юнәлткәннәр. Шуңа күрә менә бу төбәктәге бөтен идарә системасы хәрби ведомство кулына күчкән һәм инде махсус хәрби кануннарга буйсынып төзегәннәр ул системасы. Һәм инде менә монда без бер проблемага юлыгабыз. Ул очракта официаль документларда күбрәк милләт буенча түгел, социаль катламга карап язганнар. Шуңа күрә күп кенә кешеләрне башкортлар яисә башкирцы дип язганнар. Кайберләрен типтяри типтәрләр, миширяки мишәрләр, аннары бабыллар да булганында менә шундый катлам вәкилләре дип игълан иткәннәр менә шул официаль документларда. Шуңа күрә менә хәзер инде җирле халыкта алар үз нәселләрен эзли башлагач, үз шәҗәрәләрен төзи башлагач, күп кенә сораулар барлыкка килә. Чын мәгънәдә менә бу башкирцы дигән яисә бабыллар, яисә типтәрләр дигән алар кем булганнар? Һәм инде без беләбез, әлбәттә бу галимнәр өчен ачык мәсьәлә, ап-ачык мәсьәлә. Ул вакытта менә бу башкирцы дигән сословиегә башкортлар гына түгел, бөтен башка милләтләр вәкилләрен дә керткәннәр. Ул инде менә казаклар белән шундый чагыштырып булыр иде аны. Казаклар да шулай ук сословие буларак, анда төрле халыклар булганнар. Анда төрки халыклар да булганнар, славян халыклар да булганнар. Һәм инде менә ниндидер уртак хокукый кануннарга буйсынгач, алар инде ниндидер шундый менә социаль берлекне хасил иткәннәр. Менә бу башкирцы дигән сословиедә шулай ук алар үз җир биләмәләренә ия булганнар һәм инде буш җирләр бик күп булгач, инде менә бу элегрәк әйтеп узган күчеш дулкыннары вакытында күп кенә
элекке Казан ханлыгы җирләреннән, Алтын Урда җирләреннән күчкән кабиләләр, алар инде менә бу вотчинниклар җирләренә кереп утырганнар, алар махсус рөхсәт алганнар, яисә сатып алганнар бу җирләрне, һәм инде ул җирдә утыргач, алар әлбәттә инде дәүләт күзлегеннән алар хәрби хезмәт алып барга мәҗбүр булганнар инде, шуңа күрә аларны рәсми рәвештә менә бу Башкирция дигән сословиегә керткәннәр. Инде бүгенге көнгә әйткәндә, кызганычка каршы, менә гади халык бу ситуацияне бик аңлап бетермичә, бу сословиеларга ниндидер милли төсмер бирергә тырыша, һәм инде менә бу яңа куып киткән бәхәсләргә нигез сала. Кем анда башкорт булган, кем татар булган. Әлбәттә инде бу ситуацияне тарихи күзлектән документларга таянып, бу ситуацияне аңлап анализларга кирәк. Актаныш төбәге ул тагын бер үзенчәлек белән аерылып тора. Монда инде бик күп кенә борынгы шәҗәрәләр табылган. Һәм инде менә ул шәҗәрәләр нигезендә без татар халкының миграция процессларын өйрәнә алабыз. Мәсәлән, Актанышта иң атаклысы ул Гәрәй нәселе шәҗәрәсе. Без беләбез, бу Гәрәйләй нәселе ул әле Алтын Урдада да танылган нәсел булган, һәм инде соңрак ул Казан ханлыгында, Кырым ханлыгында хан нәселе, идарәчеләр нәселе булган. Без беләбез, Гәрәйләр Казан тәхетенә килгәч, алар инде әлбәттә инде ул бер хан гаиләсе генә килмәгән, аларның белән бергә яраннары, туганнары, аларның хезмәтчеләре, аларның яугирләре килгән. Димәк, монда инде бик зур төркем Гәрәйләр килгән, һәм инде аларның бер өлеше менә бу Актаныш җирләрендә төпләнеп, анда үзләренең тормышын дәвам иткәннәр, һәм инде алардан күп кенә атаклы, мәшһүр татар шәхесләре барлыкка килгән. Тагын бер Актанышның кызыклы ягы, ул инде әйткәнемчә шактый гына мәшһүр шәхесләр биргән татар халкына. Инде артистлар инде бихисап, аларны әйтеп тә тормыйм, аларны барыбыз да беләбез. Мәсәлән, менә бер төбәктән безнең Татарстан Республикасына ике зур җитәкче биргән бу Актаныш районы. Аның берсен инде бөтенебез дә беләбез, ул инде әлбәттә Минтимер Шәрипович Шәймиев. Инде шул ук районнан безнең бу бигрәк тә инде менә бу 100 еллыкны уздырганда әйтеп утазым килә. Шәйгәрдан Шәймарданов, ул шулай ук безнең Татарстан автономия республикасына нигез салган шәхесләрнең берсе. Бу республиканы беренче көннәрдән үк үстергән, хәтта аның шикләрен билгеләгәндә зур роль уйнаган шәхес. Һәм инде менә 2020 елның 15 сентябрьне аның 100 еллыгы булды. Бу шулай ук менә бик кызыклы вакыйга, һәм инде бер төбәктән республиканың шундый ике мәшһүр бөек шәхесе чыгуы бу шулай да бик зур игътибарга лаек. Конференцияны уздыру инициативасы әлбәттә инде Актаныштан килде. Монда Актаныш район башлыгы һәм муниципаль идарә инициативасы белән, чөнки быел без ике юбилей, безнең республикада зур юбилейны, сез беләсез, республиканың автономия республиканың 100 еллыгы, һәм инде Актаныш районының оешуына 90 ел, һәм инде Актаныш шәһәренең шулай ук зур юбилейын уздырабыз. Шул исәптән инде Актаныш җитәкчелеге белән бергә безнең институт һәм шулай ук безнең белән хезмәттәшлек итә торган Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институты һәм безнең археология институты һәм безнең башка коллегалар белән бергә менә бу конференция зур иттереп уздырырга булдык.